Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без Самара өлкәсе Тольятти шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 50 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Алимов Рәшид Рафаильевич каршылый. Алтын юбилее белән чын күңелдән аны Мусакаевлар гаиләсе, кодагысы Рәмзия, кызы Диана, кияве Раил, зур Чиркли авылыннан карт кодагысы Сания аби котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Сөекле әткәем, кадерле кодабыз. Син 1974 елның 8 августында Пенза өлкәсе Неверкин районы Джалилово авылында якты дөньяга аваз салгансың. Авыл мәктәбендә белем алуын тәмамлап, булачак тормыш иптәше Юлияны очрата. Ике гашыкны армия еллары айыра, әмма көчле мәхәббәт кайтуынча 1995 елда гаилә барлыкка китерүләренә сәбәп була. 1996 елда аларның татлы кызлары Дианалары туа. Яшь гаилә Тольятти шәһәренә күчеп китергә карар кабул итә. 2017 елны гаиләне бәхетле итеп, кызлары Алина да якты дөньяга аваз сала. Быелгысы елда ул да инде 1нче сыйныфка бара. Ә менә мин, өлкән кызлары, үз ярымны очратып, гаиләмне кырдым. Һәм әти-әниемә күптән хыялланган уллары сыман якын булган кияүләре Раилны да бүләк иттем. Олы жанлы кешеләр буларак, алар бер кайчан да кода-кодагыларны онытмый яшиләр. Хәлләреннән килгән кадәр ярдәм итеп, хәл-әхвәлләр белеп торалар. Кайчан бармы аларның ачык шат йөзләре, сый тулы табыннары була. Кадерле кодабыз, синдәй кешеләр бик аз. Күңелең дөрестән дә кирләнмәгән. Кеше хәтере саклап, гомердә дә рәнҗетмичә, барысының да нечкә кылларын саклап гомер кичерәсең. Син чын ир атлар үрнәге. Көн сайын хәлләр белешеп яшисең. Алда да матур аралашуыбыз üzülмәсен. Бу кыска гомерләр бик тиз уза. Бердәмлектә безнең кешебез булыр. Бәхетле бул, ярат һәм яратыл. Кодагыебыз белән икәү бәхет биләп, тигезлектә гомер кичерегез. Туган көнең котлы булсын, сөекле, кадерле кешебез. Иң яраткан, якын күргән, син бит безнең кодабыз. Характерың бик шәп синең, күңелең синең якты, синең белән бергә шактый гомерләр акты. Яратасың туры сүзне, әйтсәң каты әйтәсең, шатлансаң, ихлас елмаеп хисләрне күбәйтәсең. Бер катлы синең күңелең, юк барга исең китми. Төнгә кадәр утырсак та сөйләшеп сүзләр бетми. Газап яки шатлык килсә, уртаклаша беләсең. Юктан гына ләззәт табып чын күңелдән көләсең. Син яхшы дус та, сердәш тә, кыскасы син шәп кеше. Гырләп торсын, алыга барсын кодабызның бар эше. Кадерле Рәшид Рафаильевич, сагынулы котлау сәламнәрен якыннарыгыз сайлаган шундый ук матур җырда дәвам итәр. Кабул итеп алыгыз. Туган көн, Яқты жылы бәйрәм бүген синең туган көн. Бары изгеләргенә яусын әйдә теләкнең. Рәхәтләнеп тагын килеп торсын яшисе. Бәхетләр булсын гомерле, гомерең бәхетле. Рәхәтләнеп тагын килеп торсын яшисе. Бәхетләр булсын гомерле, гомерең бәхетле. Син тугансың шушы җиргә, кояшка юлдаш булып. Сөенешләр белән генә күңелең торсын тулып. Рәхәтләнеп тагын килеп торсын яшисе. Бәхетләр булсын гомерле, гомерең бәхетле. Рәхәтләнеп тагын килеп торсын яшисе. Бәхетләр булсын гомерле, гомерең бәхетле. Туган көн, Кояш көлә, ай елмая, синең тормыш күгеңдә.
Aman şulay yakıtı yollar nasip bulsun üzüne. Rahatlanıp tağın kilip tarsın yaşise. Baxtlar bulsun ömürlü, ömrün baxtlı. Rahatlanıp tağın kilip tarsın yaşise. Baxtlar bulsun ömürlü, ömrün baxtlı. Baxtlar bulsun ömürlü, ömrün baxtlı. Tuğan günün bilen seni